эшкә кулы янса, Өстарган бу диләр, күпеләргә күрергә өйрәнә фиксиләр. бар аларның мәктәбе, ничек соң булмасын? Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Батареялар. Сен минем лимонкаем, зур, матур булып үсәрсең. Шүлмәк белән сөйләшә. Ой, малайлар, сезгә ошыймы? Нәрсә? Үсенте, ул зур агач булып үсәчәк. Яшел яфраклары арасында сары лимоннар үсеп чыгачак. Шәт! Моннан лимоннармы? Инде ул әле үсәчәк. Куәтен җыеп арттыргач. Кайдан җыеп? Кояштан. Сафсата. Батареялар кояштан яхшырак. Батареялармы? Белмим шул. Юкка, беләсеңме аларда күпме куәт? Шүлмәккә батареяларны күбрәк күмәбез дә, лимонын менә дигән итеп үсәчәк. Алай ярыймы соң? Әлбәттә. Батареяларны кайдан алыйк? Әнә, Гений Евгеньевичның әрҗәсе тулы. Батареялар, яныбызда алар һаман җитәрлек булсын. Батареялар, бар приборлар туктамыйча эшләсен өчен. Батареялар. Батарейка! Батареялар. Батарейка! Батареялар. Батарейка! Батареялар. Батарейка! Тәртип. Бер атнадан лимоннары да күренә башла. Беренче батарейны Италиядә 200 ел элек ясаганнар. Тозлы суга 2 төрле металл салганнар да берсеннән икенчесенә үткәргеч уйлап электр тогы киткән. Күпме еллар узды, батареяларның эшләү рәвеше үзгәрмәде. Бүгенге көндә батареялар белән аккумуляторларны һәр кайда очратып була. Тик кичкенәләр кул сәгатьләрендә, зурлары машиналарны, хәтта корабларны эшләтә. Яңа батареялар белән аккумуляторларны миллионлап ясап чыгаралар. Искеләрен кая куярга соң? Булай гына ташларга ярамый. Ул туфрак белән суны агулый. Аларны махсус кабул итү урыннарына тапшырырга кирәк. Аннан аларны заводка илтеп эшкәртәләр. Туфракка эләккән иске батареялар андагы бөтен үсемлекләрне харап итәргә мөмкин. Шул сәбәпле профессор Чудаков бу әрҗәгә иске батареяларны җыя да, аннары илтеп тапшыра. Кайда соң алар? Минем үсентем. Нәрсә була инде хәзер? Нәрсә? Кайда батареялар? Алар шүлмәктә. Нигә? Лимон тизрәк үссен өчен. Батареяларданмы? Кем уйлап тапты моны? Ул харап булачак, әгәр дә коткармаса. Туфрак агуланган. Үсентене тизрәк күчереп утыртырга кирәк. Кайда? Тегендә, анда чиста туфрак белән шүлмәк бар. Эшкә тотындык. Батареялар, батареялар, була аның кечкенәсе, була зуры да. Батареялар, батареялар, яшеле дә, зәңгәре дә, кып-кызылы да. Батареялар, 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 батареялар.
Уйлама, Шпуля. Яшәшәк синең агачың. Бик зур булачак. Анда лимоннар үсәчәк. Әфлисуннар да. Карбузлар да. Ай-һай, ансы шикле, Фаер. Син батареялар күмгән кебек, монысын да арттырып җибәрдең. Барыбер, батареялар бик шәп нәрсә. Бөтен җайланмалар да улар ярдәмендә эшли. Дөрес әйтәсең, җайланмалар. Карагыз, үсенте җанланып китте. Җанлана. Шпуля, әйт инде. Искиткеч бит. Искиткеч. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдә